Кәриме, исәнме? Исәнмесез. Син башларга әзерме? Әйе. Харун, сәлам. Исәнмесез. Кәйфләр ничек? Әлбәт. Син уйнарга әзерме? Әйе. Әйдә, башлыйбыз. Ага, нәрсәгә ашаган, нәрсә дип уйлыйсың? Орех. Ничек? Орех. Орех дип уйлыйсыңмы? Юк. Ага, нәрсәгә ашаган? Белмим. Шәнешке. Шәншим әллә? Әйе. Ага. Бу ашый торган әйбер микән? Әйе, ашый торган. Ашый торган әйбер? Әйе. Ботка. Ботка дип уйлыйсыңмы? Нинди ботка? Овсян. Овсяный ботка? Ага, ярай. Чыгып карыйсыңмы? Бу синең җавапмы, овсяный ботка? Чыгып карыйсыңмы? Әйдә. Ага, нәрсә ул? Лапша. Дөрес, бу йорт тукмачы. Әйе? Гречка. Гречка дип уйлыйсыңмы? Чыгып карыйсыңмы? Юк, уйлап карыймын. Уйлап карыйсыңмы? Ага. Нәрсәгә ашагансың? Тукмаш. Тотып кара. Ага, нәрсә ул? Бу каты. Каты. Ага, нәрсәгә ашаган? Ашый торган әйберме ул? Әйе. Нәрсәгә ашаган? Нәрсәгә ашаган? Шак. Борчак. Бу борчак. Борчак. Афарин. Әйдә, Харун. Шәнши. Акрын генә, сак бул. Нәрсәгә ашаган? Әллә хайванмы бер төрле? Кирпе. Керпе. Ай, юк, кирпе түгел. Керпе түгел. Шәнши. Шәнши. Ага, нәрсәгә ашаган? Язырга ашаган. Юк, керпегә ашаган. Әллә керпеме ул? Әйе. Керпе дип уйлыйсыңмы? Бу синең җавабыңмы? Әйдә, чыгып кара әле. Минем дөрри бош. Ага, нәрсәгә ашаган? Бу аппликатор. Девочкам белән дәвам итүнәсендәме, шундый бар. Ага, нәрсә икән ул? Массажер. Массажер, аппликатор, массажер. Дөрес. Ага. Әкрен генә, әйдә. Ага, курыкма, әйдә. Йомшак. Йомшак. Бу җир җиләге. Җир җиләге дип уйласың. Ага. Ашый торган әйбер. Әйе. Бу кура җиләге. Ура җиләге. Нәрсәгә ашаган? Кечкенә. Ага. Йомшак. Йомшак. Хайван. Хайван дип уйлыйсыңмы? Ашый торган әйберме ул? Хайванмы? Беләсеңме нәрсә икәнен? Ашый торган әйберме? Ага. Малина. Дөрес, кура җиләге. Ага, нәрсәгә ашаган? Кечкенә крокодильчикларга. Кечкенә крокодильчикларга? Ага. Нәрсә эшләр аның белән? Уйныйлар. Уйныйлар? Ага. Бу нәрсә дип уйлыйсың? Крокодильчиклар. Акрын генә әйдә әле карыйбыз, нәрсә ул? Ага, курыкма. Ага, нәрсәгә ашаган? Агачтан ясалганмы бу? Бу тагын прищепкага охшаган. Ага, прищепка. Бу кыстыргыч. Нәрсә, моның белән нәрсә эшләр? Бу нәрсә? Бу прищепка. Прищепка, кыстыргыч.